Чираттагы кытлау сәламебез зур ширкли авылына аша. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Каримова Әлфия Рафат кызы да каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Айса, балалары Наил, Али, Хава, киленнәре Зөлфия, Алсу, кияве Илнур, аныклары Самина, Айгөл, Алия, Мансур, Амир һәм Илхам кытлап җылы теләкләрен юллыйлар. Газиз кешебез 1957 елда Николаевка районы Әхмәтле авылында дөньяга туа. Бәхетсез баланы бишектә яткан чагында ук зур аянычлы хәбәр көтә. 6 айда әнисе юл һәлакәтенә калып вафат була. Ана назы да татып өлгермәгән баласын 3 яшенә кадәр үги анасы асрый. Ә соңыннан ул әби-бабай тәрбиясенә кала. Улыгаеп җиткәч Газиз әтиебез зур ширкле егете Айсәгә кияүгә чыга. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Мәхәббәт бакчасында очраштык та гомерлеккә кавыштык. Инде менә дистәләгән еллар кулга-кул тотынып, күзгә-күз карашып гомер кичерәбез. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, иреңне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Син минем гел җырларымда, уйларымда, хыялымда, балкып торган шәшәгем син, йолдыз кебек күз нурымда. Тау битендә шелтерәп аккан йомшак судай ак чишмәмдә, урманнарда кызарып пешкән татлы кура җиләгемдә. Син минем гел җырларымда, шатлыгымда, сагышымда, йөрәк түренә кереп янган якты сөю кояшымда. Катлаулы узган гомер юлларын турында сөйләп китсәк, китап язарлык иде. Ләкин бүген хатирәләр яңарту түгел, рәхмәт сүзләре ишетә торган көн ул. Алтыныбыз безнең, йөрәгебез җылысы, күңелебез тынычлыгы. Барысы өчен мең рәхмәт укып, синең алдыңда тик түбән генә башыбызны иябез. Мең яшә, Раббым, туган авылыбызга кайтып, туган йортыбызга кереп, синең белән серләшеп, табыннар артында бергәләп җыелышып, янәдән балачакка кайту мөмкинлегеннән аермаса иде. Әни бәгърем, син кояшым минем, синең өчен яшим дөньяда. Син диеп мин иртән күзем ачам, синнән башка тормыш юк миңа. Әни диеп тибә бар йөрәгем, синең өчен һаман мин балаң. Гомерем дә жәл түгел бит сиңа, бары яшәгенә күз алмам. Беләм, күп китердек хәсрәт, йөрәк белән күңелең елады. Әни бәгърем, барысы өчен синнән тезләнепләр гафу сорадым. Әни, җаным, син ташлама безне. Без бит синсез яши белмибез. Синсез безгә берни кирәк түгел. Дөньяны синнән башка күрмибез. Юбилеең безгә олы бәйрәм. Шатланышып килдек, җыелдык. Синең назлы кушаңа кереп, матур итеп кунак без булдык. Раббым, авырсынма гомер бирүеңә. Яшәт безнең өчен кылыңны. Сиңа саулык сорап күкләргә ул күтәрәмен әнкәй кулымны. Күз яшьләрем булса сөртеп алып, юатасың биреп киңәшең. Кытлы булсын, мөбарәк булсын ул ошбу түгәрәк булган 65 яшең. Хөрмәтле Әлфия Рафатовна, юбилейлы туган көнегез кытлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Улы минем әнием, улы минем
birlikte